үзешчән театр коллективы оештырган сөммәс дәрт дип атадык. Шул театр коллективы Рашида Жиганшинның улларын спектакль сәхнәләштереп, районыбызда, байтак авылларда, гастрольләрдә дә чыктык. Һәрдаим безне җылы кабул иттеләр. Минем өчен шунысы шатлыклы. Беренчедән, шушы театр коллективына күбесе хөрмәткә лаек. Өченче буын вәкилләре күбрәк йөри. Икенчедән, шушы яңа сәхнәләр, зауык белән тектерелгән сәхнә пәрдәләре безне 2016 елның үткән грант акчасына эшләнде. Шушы форсаттан файдаланып, аша башлады Ишак Габдерпятовичка, шушы барлык станция исеменнән, үзебезнең театр коллективы исеменнән чиксез зур рәхмәтебезне җиткезәбез. Бүген без үзебезнең якташыбыз Гасинә Закиеваның Йөрәк ярасы пьесасы буенча спектаклен сәхнәләштердек. Һәм сезне хөкемгә тәкъдим итәбез. Рәхим итеп карагыз.